Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Кышка әзер, чиратта яз. Волонтерлар махсус операция хәрбиләре өчен маскировкалау шелтәрләре күрә. Игелекле эшкә ничек кушылырга мөмкин? Милли мәдәниятне белү өчен көрәш. Кем моңлырак җырлый, дәртлерәк бии, туган тел һәм әдәбиятны барыннан да яхшырак белә. Татар кызлары көч сынашты. Ойдагы тормышка ничек башлангыч биргән, җирдә файдалы казылмалар бетсә нәрсә эшләргә. Бөтен Россия хакатонында катнашучылар глобаль бурычларны хәл иттеләр. Кем җиңүче булды? Хәрби җырлар көйли-көйли Әлмәт халкы маскировкалау шелтәрләре күрә. Махсус операция көрәшчеләренә хатын-кызлар әнә шундый ярдәм күрсәтергә булган. Игелекле гамәлгә һәркем кушыла ала. Моның өчен кая һәм кемгә мөрәҗәгать итәргә? Тулырак киләсе сюжетта. Выходила на берег Катюша, на высокий, на берег на крутой. Нина Ивко ретро-клубы җитәкчесе. Аның вәкилләре шелтәрләр бәйләү тәкъдимен дәррәү күтәреп ала. Кемдер материал белән ярдәм иткән. Иң элек кышкы шелтәр ясарга булганнар. Аның 4-се инде әзер. Хәзер чират көзгеләренә. Бәйләүчеләргә урын бирү турында карарны парк директоры кабул иткән. Файдалы эшкә катнашырга ветераннар һәм пенсионерлар да теләк белдергән. Җиһазны үзләре ясаганнар. Бинаны тәртипкә китергәч, ятмәне бәйли дә башлаганнар. Иң элек озын тукымалар киселә. Соңрак аларны шелтәрләргә ошатып үрәләр. Кышын кулланыла торганнарын инде фронтка тапшырганнар. Бүгенге көндә гүзәл затлар көзге шелтәр белән мәшгуль. Аның өчен төрле төсле яшел, соры, кара тукымалар кулланыла. Назия Гатина иптәш кызы белән үз пенсияләренә солдатлар өчен кирәк-яраклар сатып алып, яшьләр үзәгенә китерә торган булган. Хәрбиләргә алга таба да ярдәм итәргә карар кылалар. Башкача мөмкин дә түгел. Анда үзебезнекеләр. Без дә ярдәм кулы сузмасак, кем сусын ди хатын-кызлар. Бәйләүче ханымнарның шиге юк, шелтәрләр солдатларны саклап калачак, чөнки аларның һәрберсе җылы һәм дуга белән ясалган. Барча балаларыбыз, туганнарыбыз, солдатларыбыз исән-сау гына җиңеп, әйләнеп кайтсыннар. Кафеда махсус өстәл куелган, бирдә кырнасилклар да ясыйлар. Игелекле гамәлгә кушылырга теләүчеләрнең Астоль кафесында цоколь катта көтеп калалар. Ак шелтәр һәм чуар булмаган тукымалар кабул ителә. Авыл хуҗалыгында төрле кышлатуның җаваплы чоры. Берле хуҗалыгы малларны сау-сәламәт кышлату, үрчем алу, сөт һәм ит җитештерү буенча Баулы районында иң алдынгы һәм үрнәкләрнең берсе булып тора. Биредә барлыгы 1800 баш мөгезле эретерлек тоталар. Шуларның 425-е савым сыерлары. Сөтне дә яхшы бәягә саталар. Литры 39-40 сум тора. Хуҗалыкта Индир Сайфуллина булып кайтты. Яңа туган бозауларны караучы Люция Гыйләҗеваның эш көне шулай башлана. Ул 30 елга якын авыл хуҗалыгында эшли. Әнием минем Татарстанның атказанган терлекчесе. Бәләкәйдән әни белән өйрәнеп, йөреп, менә шулай 26 ел шушы нидә о берлек совхозында эшләп ятам. Малларны яратам. Эшем ошый. Бүгенге көндә берлек хуҗалыгында 32 кеше эшли, эшче куллар җитәрлек. Хуҗа сүзләренчә, һәр кеше үз эшен белеп, җиренә җиткереп эшли. Уртак тырышлык белән уңышларга ирешәләр. Бузау караучы Наталья Муртазина да һәр иртә маллары янына ашыга. В сельском хозяйстве вообще работаю уже 13 ел эшлим, монда 3нче ел. Хезмәт хакы яхшы. Иртән 7-гә киләм, малларны карап чыгам, су бирәм, аннары ашарларына салам. И условия, и зарплата. Хуҗалыкта терлекләрнең сәламәтлегенә һәм ашатуга зур игътибар бирелә. Сәламәт һәм тамагы тукмал гына яхшы үрчем табыш китерә. Ветеринар табиблар Асымгөл Дәүләтбаева һәм Миләүшә Гыймаева һәр эшне вакытында төгәл башкарырга тырышалар. ДТМ мал ашатуын көйли торган программа. Шул программа белән без эш итәбез. Төзелгән рационнар компонентларын шул программага кертеп, һәр башка ничә кило туры килүен карап, шул программага кертәбез һәм бу данныйларны трактордагы бортовой компьютерга җибәрәбез. Хуҗалыкта барлык эшләр дә автоматлаштырылган. Иртәле-кичле савым аппаратлары ярдәмендә сыерларны саву оештырыла. Әлеге эшне 2 савымчы башкара. Безнең даилне залда 28 сыер савыла. Ул 13 минут эчендә савылып чыга. Аны 2 доярка сава инде. Һәрбер заход сайын кирип торалар, шулай бер якка 14 шар баш. Бөтен нәрсә контроль компьютер аша бара. Ничә граммга биргәнне хәзер күрсәтеп тора. Берлек хуҗалыгы җитәкчесе Зөфәр Җәлиев сүзләренчә, 10 айлык нәтиҗәләр буенча 2000 центнерга якын терлекләрдән артым алынган, 2800 тонна сөт җитештерелгән. Бүгенге көндә һәр сыердан 19 килограммга якын сөт савып алалар. Үсемчелектә
зур гына уңышларга ирештек, айрым кыйынлыклар булуга карамастан. Шуңа күрә кышлату чорына biz җитәрлек күләмдә терлек азыгы әзерләй алдык. Җитәкче сүзләренчә, быел үстерелгән ашлыкка ихтыяҗ булмаган. Хуҗалык нигездә терлекчелектән кергән табыш хисабына яши. Зәй районында 2 ел эчендә 1300-гә якын янгын хәбәрчесе урнаштырылган. Беренче чиратта җайланмалар өлкән буын һәм имин булмаган гаиләләрнең фатирларына яки йортларына куела. Шулай ук күп балалы гаиләләргә дә аерым игътибар бирелә. Адилә Борханова дәвам итә. Янгын күзәтчелеге хезмәте инспекторы социаль яктан имин булмаган гаиләдә ут чыгу турында хәбәр итүче датчик урнаштыра. Автоном кисәткечләр күп балалы гаиләләрнең, ялгыз яшәүче өлкәннәрнең, шулай ук инвалидлар яшәгән йортларның берничә бүлмәсендә беркетелергә тиеш. Вот все. Вот такой выдает звук. Инспекторлар автоном кисәткеч урнаштыру белән генә шикләнмәделәр. Аңлату, тагын бер кат искәртү эшләре дә алып бардылар. Янгын кисәтүче җайланмалар ярдәмендә күп кешенең гомере сакланып калына. Шуның өстенә хәзер янгын чыгу куркынычы көчәйгән вакыт. Бу җирдә аеруча электр җылыткычларын, мишләрен куллану арта. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 13 рус телле тәрбияче балаларны татар теленә өйрәтүдә көч сынашты. Әлбәттә, мин татарча сөйләшәм һәм эшлим конкурсының муниципаль этабы узды. Безнең иҗат төркеме мөгаллимнәр белән танышып кайтты. Мария Кашина белеме буенча тарихчы, һөнәре буенча мөгаллим. Ул 56-нчы балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Мария 13 ел инде балаларга белем бирә. Шуларның унысын бакча сабыйларына багышлаган. Ул рус телендә сөйләшә, милләте буенча чуаш кызы, балаларны татар теленә өйрәтә. Менә шундый күп милләтле Татарстан дип елмая ханым. Мария һәм аның 12 хезмәттәше мин татарча сөйләшәм һәм эшлим конкурсында катнашам. Аны беренче тапкыр 2016 елда үткәрделәр. 6 ел дәвамында бәйгене Татарстан Мәгариф министрлыгы һәм Арча педагогика күллияте тормышка ашыра. Бүгенге конкурста рус телле тәрбиячеләр катнаша һәм алар 13 балалар бакчасыннан 13 тәрбияче. Алар татар телен өйрәтүче тәрбиячеләр белән берлектә балаларны татар теленә мәхәббәт тәрбияләп, төрле алымнар белән, төрле инновацион чаралар аша татар теленә мәхәббәт тәрбиялиләр. Шулай ук татар теленең культурасын, мәдәниятен өйрәтүдә үзләренең зур өлешләрен кертәләр. Конкурс муниципаль һәм республика этабында үтә. Җиңүчеләр 2 декабрьдә Арчада узачак финалга эләгү хокукына ия булды. Файдалы казылмалар җирдә беткәч, аларны космостан алачаклар. Бу Әлмәттә узган Бөтен Россия хакатонында катнашучылар идеясының берсе. 30 кеше 2 көн дәвамында нефть, космос һәм авиация тармакларында туган мәсьәләләрне хәл итте. Форум ничек тәмамланды һәм җиңүче исемен кем яулады? 8 төбәктән килгән 30 катнашучы 2 көнгә глобаль проблемаларны шишу өчен берләштеләр. Әлмәт политехника техникумында оештырылган Бөтен Россия хакатоны ахырына якынлашты. Бу вакыт эчендә егетләр һәм кызлар айда тормыш алып бару һәм анда космик аппаратлар җибәрү станциясе төзү кебек мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Саратов өлкәсе кунагы Ариана 3D модельләштерү һәм рәсем ясау белән мавыгам. Космоска мәхәббәте һәм бай фантазиясе кызга идеяны җиңел аңлатырга ярдәм итте. Әлмәтләр исә җирдә туган проблемага игътибар бирде. Артур Миңнегаләмов командасы резервуарлардан нефть агызу мәсьәләсен чишеп карады. Политехника техникум студенты WorldSkills һәм IT клуб чемпионларында даими катнашучы сүзләренчә, нефтьне бер савыттан икенчесенә салганда файдалы казылмаларның берникадәр күләме әрәм була. Оешма шулай итеп Кремне дә, нефтьне дә югалта. Егет фикеренчә куелган бурычны алар тулысынча хәл итә алды. Космик рейнджерлар командасының белем һәм күнекмәләрен жюри 30 баллга бәяләде һәм 3нче урын бирде. Алтай крае һәм Саратов өлкәсе командалары 2нче урынга лаек булды. Молния командасы Бөтен Россия хакатонында җиңеп, төп приз 30 000 сум акча алды. Оештыручылар форумны үткәрү матур традициягә әверелер дип өметләнәләр. Чөнки безнең яшь галимнәре булган проблемалар турында уйлана һәм бергәләп аларны шишу юлларын табарга ярдәм итә. Лениногорскида аулак үй батл конкурсы узды. Иҗат мәйданында 2 команда ярышты. Талантлы татар кызлары үз араларыннан иң моңлы җырчы, дәртле биюче һәм яхшы әдәбиятчыларны ачыклады. Кем җиңүгә лаек булды?
Татар язучы һәм шагыйрьләрен фотосурәттән карап белдергән, буталган шигырь юлларын мөмкин кадәр тизрәк җыярга, әсәрләрнең авторын әйтеп бирергә. Катнашучылар шундый биремнәрдә көч сынашты. Аларның кайсы кемгә ләгәсен кызлар йөзек салыш уены ярдәмендә хәл иттеләр. Аулак өй батлында 2 команда, күгәрченнәр һәм асыл ташлар ярышты. Гөлназ Хайретдинова батлда инде 2нче тапкыр катнаша. Конкурста аңа нәфис сүздә осталыгын күрсәтергә туры килде. Кыз югалып калмады, үз чыгышы белән тамашачыларны таң калдырды. Бүгенге көн. Иртән уянды, күзләрне ачтык. Аллага шөкер, мин бүген дә исән дип куандыгызмы? Шаталыкларга катнашканмы? Яхшылай. Аулак өй батл республика проекты. Ул гади генә ярыш түгел. Мондый чаралар туган телне сакларга һәм таратырга, яшьләрне татар халкының милли традицияләре һәм гореф-гадәтләре белән танышырга ярдәм итә. Проектның авторы татар журналисты Сәрия Закирова. Лениногорскида исә бу конкурсны өстәмә белем бирү мөгаллиме Замара Шәрәпова оештыра. Шәһәрдә тәүге аулак өй батл яз көне үткән иде. Анда 4 команда катнашты. Узганында Лениногорск командасы зона этабында элмәтләр белән көч сынашты һәм җиңүгә иреште. Июль аенда Булгарда узган республика конкурсында катнашып, финалга кадәр барып җитте. Катнашучылар тамашачыларга бар осталыкларын күрсәттеләр. Кызлар җырладылар, биедләр, такмаклар әйттеләр. Һәр үтелгән биремнәр өчен жюри баллар белән бүләкләде. Командалар бәйге ахырына кадәр тигез бардылар. Шуңа күрә иңнәрне сайлап алу җиңелләрдән булмады. Нәтиҗәдә 1 балл аерма белән асыл ташлар җиңде. Барлык кызларга катнашкан өчен грамоталар тапшырылды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең рәсми сайтыбызда бар. Хәбәрләрне социаль челтәрләрдә дә юллый аласыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.